Илеш районы Югары Ярки авылында туып, хәзерге көндә Татарстан Республикасының Ютазы районы Урусу поселогында яшәүче, безнең өчен кадерле булган кызым, апам, дәү әниебез, Яшина Нәфидә Фәнис кызының 4 ноябрь көнне күркәм юбилее, 55 яше. Кадерле апам, кызым, дәү әниебез, без сине олы бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның, тормыш иптәшең Александрның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, иреңә, балаларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгарасың. Рәхмәт сиңа, һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршы алганың өчен. Балаларың берсеннән берсе матур, акыллы, башлы күзле булып, үзең кебек матур тормыш корсыннар. Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Сөеклебез, безнең өчен изгенең изгесе син, бәхетләрне чагылдырган вөҗданның көзгесе син. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Гомер юлың озын узак булсын, тигез тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Тагын бер ел өстәлсә дә сиңа, ул ел сине тагы да яшәртсен, нурын сибеп көләш йөзләреңә гел шат итеп кенә яшәтсен. Рәхмәт сиңа, шәфкать тулы йөзләреңә, рәхмәт ару талы белмәс беләгеңә, рәхмәт хәстәр белән караган күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Гомерләрең синең озын булсын, имин булсын дөнья йортларың, бер качанда сүрелмәсен иде учагыңда янган утларың. Кайчан барсак киң күңелле, каршылыйсың ачык йөз белән, авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Киң күңелле юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык белән тулы, куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Иң изге теләкләр белән сиңа бәхетле, озын тормыш юлы теләп, әтиең Фәнис, сеңлең Ира, кияүең Рөстәм һәм кече туганнарың Фирзәр, Илира, Аделина, Илназ, Лениза. Хөрмәтле юбилярыбыз Нәфидә Фәнис кызы, 55 яшьлек истәлекле гомер бәйрәмегез котлы булсын дибез. Шушы хатта язылган барлык изге теләкләр дә кабул булып, киләчәк көннәрегез тагын да бәхет шатлыклар белән тулы булсын. Туганнарыгыз белән бергә бердәм булып, озын узак еллар исәнлектә, саулыкта гомер итәргә язсын. Җырыбыз сезнең бәйрәм түренә юл ала. Бүген туган көнеңне котлыйм апам сине, бүләк итеп чәчәк бәйләмә. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бердә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар уза димә, картаям дип кимә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның кешен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерле. Yıllar uzak yine kurtayam dikime, verip
яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, соклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Син елмайсаң апам, таңнар аяз ата, кояш кебек олсу йөзләрең. Котлап бүген сине бәхетле бул деймен, көлүп турсын һәр чак күзләрең. Еллар уза дейме, картаям дип көймә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Еллар уза дейме, картаям дип көймә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Тормышың булсан, күңелең киң булсан, кабыл булсын изге теләгем. Үтсен әйдә еллар, озын булсын юллар, моңлы җырым сиңа бүләгем. Еллар уза дейме, картаям дип көймә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Еллар уза дейме, картаям дип көймә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Еллар уза дейме, картаям дип көймә, белеп яшик тормышы кадерен. Туганлыкның көшен, саклаганың өчен, рәхмәт апаң сиңа кадерле. Рәхмәт апаң сиңа кадерле.